Allahu Akbar, Allahu Akbar. Мин быйыл гына мәдрәсәлә укый башланым. Әбу Ханифа мәзһәбе буенча укыталар. Намаздамын. Рәшидә Исхаки китапсыгы буенча өйрәндем. Мөгаллимәбез башкаларны намазга өйрәтте һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям ничек дөрес намаз кылуы турында язылган китапты алырга кушты. Тик миңа тыелган авторларның исемлектәр тезмәһен җибәргәннәр. Ошо тезмәлә без алган китаптың авторы ла ингән. Шул туралы аңлатагыз инде. Адак мин һорагайным, нинди китап дип. Теге Әл-Әлбани шейхтың «Описание молитвы пророка». Пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи ва сәллям намаз сыйфаты дигән китап. Турында һүз бара икән. Теге тыелган китаптарның исемлеге дигән һүзне укыгас, миңа бер хәл искә төште. Заманда Өфөлә бер китаптар кибетенә бер кеше кергәндә, тегеләй былай караганда, бында 90% вахапсылар китабы икән дип хөкем чыгарып куйган инде бит. Мана шуның хымак кешеләр бәлки ошондый исемлектәр язалар. Мана хорагы килә. Ул кешеләр үзләре белгесмени. Әйтәйек, мана ошо без атаган китапты, я башка бер китапты ул Насар дип әйтә икән. Димәк, ул үзен ана шул галимдан өскәрәк куя бит инде, өссен ханай бит. Мәсәлән, шул Әл-Әлбанидың гыйлеменең нисә процентын ул белә ала икән. Теге хәдисләрдә әйтеп тормаyak. Мәсәлән, исмаһам гарәп телен шейх Әл-Әлбани кеүек белә микән. Ундай белгечләр бит, тырнак астында инде ул белгечләр һәр вакыт сыгып тора. Мана нинди генә китапты алмагыз бит. Барыбер кемдер касандыр уны ярамай дип әйткән бит инде. Әйтәйек, теге Коръәнне рус теленә тәрҗемә иткәннәр. Илмир Кулиев дигән агай бит. Мына нисәмә кеше, бәлки унлаган түгел, йөзәрләгән бәлки кеше йөридер. Укымагыз ярамай, укымагыз ярамай. Ул Кулиев берәй нимә аңлайдар микән ул ислам диненнән? Минең үземнең китаптарла шәхсән мин ишеткән булды. Кемдер яндыра, кемдер унда ярамай ди, утилга бирегез, кертмәгез һәм башкаһы. Бындай белгечләр, кардәшләр, һәр вакыт булай инде ул. Улар исемлек төзү икән, нимәгә таянып төзүләр? Бәлки ана шул теге мин әйткән 90% китаптар вахапсыларның дип тиз генә хыгымта яһаган кешеләрдер. Бұл атаган китапка килгәндә, унда бик күп сахих хәдисләр йыелган намаз турында. Бұл китапты укырга кирәк. Без ул китапты Ханафи мәзһәбе буенча намаз китабы дип әйтмәйбез. Ләкин белем алу өчен, мәгълүмат туплау өчен бұл бик яхшы китап. Һәм Башкортстанда кемгәлер охшамаһа, ләкин дөньяла уны галимдар хатта кабул иткән бит инде. Һәм ул китапты укыталар. Бездән күпкә белгән, яхшырак белгән кешеләр ул китапты хөрмәт итә. Менә шулай, кардәшләр. Һәм хатта беләһегезме, менә әйдәгез иң бер куркыныч хәлне күз алдына килтерәйек. Әйтәйек, бу китап теге хәдисләр китабы түгел ти, ниндидер мәсәлән берәй фирка секта булай инде бит русса. Берәй фирка галимының китабы. Әйтәйек, менә мисал итеп, Замахшари дигән бер галим булган. Уның акидаһы мутазилиттәр. Ана шул Замахшаридің Кәшшәф дигән тәфсир китабы бар. Ана шул Кәшшәфте укырга ярамай дип әйтһәк, мәсәлән, бит. Без хаклы булабызмы? Нигә уны бөек галимдар укыгыз дип әйтә? Укыгыз, ләкин ундагы акиданы алмагыз диләр. Чөнки без суннилар мутазили акидаһын кабул итмәйбез. Ләкин Кәшшәф дигән тәфсирдә теге гарәп теленең ниндидер нескәлектәре бәлагат дип атала инде ул. Стилистика, красноречие. Ана бәлагат мәсьәләләрендә бик яхшы теге
мәгълүматтар бирелгән бит ошо Кәшшәфтә. Түгел Әл-Әлбанидың ошо китабы, а хатта Замахшаридың китабын укырга рөхсәт итәләр галимдар. Шулай. Теге китапты укымагыз, быны укымагыз, тегендә бармагыз, бында бармагыз, быны тыңламагыз дип яшәп булмай ул. Кемдер бәлки яшәйдер, ләкин бындай төркемдәр яки бындай айрым шәхестәр ул яйлап кына сектага әйләнәләр. Теге үзләре генә тыңлаган ниндидер шейхтәре була. Шул үзләренең берәй бәләкәй генә мәсҗите, бәләкәй генә төркеме, беркемдә лә индермәйдәр. Шул был китапты укымайдар, теге ярамай, был ярамай. 3-4 китапты гына кабул итәләр. Кулиевтың тәрҗемәһе ярамай, быны яңлыш тәрҗемә иткәннәр. Албанийның бер китабында укымагыз. Был ни? Кыскасы был секта аңлайышы. Был кыска гына әйткәндә инде. Озын мәсьәлә, ләкин әлегә итеп тор.